Донецк һәм Луганск холык республикаларынан эвакуацияләнгән кешеләрне кич белән Казан тимер юл вокзалында волонтерлар, табиблар каршы алды. 400-дән артык кешене шифаханәләргә урнаштырдылар. Спасибо огромное. Россияне. Берничә көн элек кенә шартлаулар вакытында кешеләрнең өйләре җимерелгән, подвалда яшерелеп калганнар. Мариупольдән килгән гаиләне Казанда туганнары каршы алды. Аларның беренче сүзләре Россия солдатларына рәхмәт әйтү. Российские солдаты как? Спасибо им большое. Если бы не они, мы бы здесь не стояли. Они нас спасли. Татарстанга Украинадан эвакуацияләнгән икенче поезд килде. Вагоннан автобусларга кадәр берничә минут вакыт бар. Били украинские армии, разбивали. Все разрушало. Разбивали все живое, людей, все подряд. Расстреливали своих людей, свои дома. Это фашисты. Фашисты, это азовцы. Батальон Вот, именно Азов. Это ужас. Им приказывали убивать мирное население, разрушать весь город. Они так и сказали, нам приказали. Кешеләр ашыга җылы әйберләр яки дарулар алырга да өлгермичә өйләрен ташлап киткән. Татарстанда аларга кирәкле бөтен нәрсә вакытлыча торак бирелә, медицина хезмәте күрсәтелә. Сегодня прибыл 486 человек. Бүген 486 кеше, 112 бала, физик мөмкинлекләре чикләнгән 32 кеше килде. Авырулар, яралылар бар. Схема эшләнгән, барысын да урнаштырабыз. Казан вокзалында кунакларны гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре, волонтерлар озатып йөрде. Махсус автобусларда аларны вакытлыча урнаштыру пунктларына китерделәр. Фанис Мөхәммәтов, Александр Шмагин, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.